Біз хәзер Залесный бистәсенең яңа трак комплексында. Корал тоткан шикле иратны менә шушында фотога төшергәннәр. Биредә яшәүчеләр сүзләренә караганда моңарчы мондый хәл булмаган. Әлеге трак комплексны тыныч урын дип бәялиләр. Әлеге фотосурәт тиз арада социаль шилтәрдә таралды. Карадан киенгән иратның кулында корал барлыгы күренеп тора. Әлеге хәл иртәнге 9лар тирәсендә була. Регина Фәхретдиновага бу турыда ире хәбәр иткән. Урамга чыгып йөрмәскә кушты ди ул. Мин куркыттым, чөнки үземнең дә кичкенә бала булгач, башка әниләргә дә җибәрдем шул СМСны, балалар белән чыкмаска дип, без обычно потому что чыгабыз инде шул объектлар тирәсендә, бала җыкласын дип инде урамда. Шуңа күрә барысына да сразу җибәреп, өйдә генә утырырга дип инде ирем әйткәнчә, башкаларга да язып җибәрдем. Конечно, страшно. Сейчас люди странные же. Куркыныч әлбәттә, хәзер кешеләр әллә нишләде, сәерләр. Бу шикле кешене балалар бакчасы тәрәзәсеннән дә фотога төшергәннәр. Якында гына мәктәп урнашкан, сак хезмәткәре аны күрүгә иминлек төймәсенә баскан, ишекләрне бикләп куйганнар. 57нче мәктәп директоры вазифасын вакытлыча башкаручы Эльвина Панарина безгә 7нче сыйныф укучысының әнисе шалтыратып әйтте ди. Сразу же приняли соответствующие меры. Без тиз генә тиешле чаралар күрдек. Сакчы иминлек төймәсенә басты. Юдина полиция бүлегенең кизү торучы шалтыраттык. Алар 7 минутта килеп тә җитте. Мәктәпнең тирә-ягын тикшереп чыктылар, дәресләр гадәти тәртип белән дәвам итте. Әлеге мәктәптә 800дән артык бала укый. Башлангыч сыйныфтагыларның күбесен шунда ук әти-әниләре килеп алган. Нам написали учителя, то, что с детьми все нормально. Безгә укытучылар балаларга куркыныч янамый дип язды. Алар саклык чараларын үтәгән. Минем улым сыйныфны бикләдек тә качып тордык дип әйтте. Курыкмадык диде. Укытучыларның мондый алым куллануын хуплыйм, югалып калмаганнар. Полиция хезмәткәрләре әлеге шикле кешене кулга алган. Ул 16 яшьлек үсмер булып чыга. Установлено, что 16-летний подросток ходил пострелять в лес. 16 яшьлек егетнең урманга пневматик коралдан атарга барганлыгы ачыкланды. Ул хукук сакчыларына беркемгә дә зыян китергә уйламаган идем дигән. Кайтып килгән вакытында аны күреп алып полициягә хәбәр иткәннәр. Хәзер бу хәл буенча тикшерү үткәрелә. Яшүсмер пневматик коралны каян алган, ни өчен ул аны көпә-көндез урамда күтәреп йөргән. Хәзер буларның барысында полиция хезмәткәрләре ачыклаячак. Аның әти-әнисе белән хукук сакчылары әңгәмә үткәргән инде. Егетнең имин гаиләдә тәрбияләнүе мәгълүм. Чулпан Касыймова, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.